Татарстан Республикасында яшәүчеләр 3 яшьтән алып 7 яшькә кадәрге балаларга пособиеләр билгеләү мәсьәләсе буенча 557-21-13, 557-21-12 һәм 557-19-36 телефоннары буенча консультация алып була. Татарстан хезмәт, мәшгульлек һәм социаль яклау министрлыгының халык белән эшләү секторының контакт мәгълүматлары ведомствоның рәсми сайтында гражданнарның мөрәҗәгатьләре бүлегендә күрсәтелгән. Билгеләп үтик, 2021 елның 1 апреленнән 3 яшьтән алып 7 яшькә кадәрге балалар өчен пособие түләүнең яңа тәртибе расланды. Язгы боз ястык калынлыгы булса да, ышанма дип әйтеп кисәтеп торсалар да, күп кенә балыкчылар моны колакларына да элми. Коткаручылар шундыйлар өчен кисәтү игъланнары урнаштырды. Урында профилактик әңгәмәләр дә алып бардылар. Рейдка Түбән Камадагы коллегаларыбыз да кушылды. Уважаемые рыболовы, вас беспокоит спасательная служба. Будьте внимательны на последнем льду. Коткаручылар кисәтә, язгыбыз тиз уалучан, су астына төшеп киткәнеңне сизми дә каласың. Тик әлеге киңәшләргә барлык балыкчылар да колак салмый. Еш кына алар саклык чараларын онытып җибәрәләр. Бу юлда Пионер күлендә кеше шактый була. Лед как? Лед? Лед нормальный. Нормальный. Вы думаете, нормальный? Понятно. Разве не нормальный? Владимир Костромин белдерүенчә, яраткан шөгыле бер шир кебек. Буш вакыт чыгуга күңел кыбырсына башлый ди балыкчы. Анда җыенып чыгып китү үзе бәйрәм. Көннең үткәне сизелми дә. Шулай да тыныч ау яратучыларга тыелып торырга туры киләчәк. Коткаручылар кисәтә, язгы бозга чыгу куркыныч, чөнки ул көпшә һәм нык түгел. Төнге кыраудан соң ышанычлы тоелса да, көндез тиз эри. Юка бозга кергән очракта, аннан кире чыкканда аягыгызны шудырып, өслектән алмыйча гына чыгыгыз. Балыкчыларның үзләренең була инде аларның һөнәр әйберләре. Ишняна була аларның теге бозга чыкканда бәреп чыга торган әйберләре. Буз астына кырып китсәләр, шулар белән теге бозны ваткалап, тотынып, шуларга тотынып чыга торган әйберләр инде. Бозга чыгып китсәләр, шаңгылары булса, шаңгыга тотынып елап кына, аккуратна чыгарга инде, ярдәм сорарга кирәк кешеләрдән, кырыйда кешеләр булса инде. Батып үлү очраклары булмасын өчен бүген коткаручылар кисәтү игъланнары урнаштырды. Берничә көннән өндәүләр таләпкә үреләчәк. Кагыйдәләрне бузучыларга штрафлар каралган. Гөлия Нигъмәтуллина, Фәхри Исламов, яңалыклар.